Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен Николаевка районы Курмаевка авылында дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Шафеева Наилә Дауд кызына юллыйбыз. Бүген 10 февраль көнне ул үзенең 53 яшьлек матур туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рамил Аюповлар гаиләсе, кызы Айгөл, кияве Рафик, оныклары Ләйсән, Камилә һәм Камил, Санжаповлар гаиләсе, кызы Земфира, кияве Азат, оныклары Самира һәм Азалина, Махмутовлар гаиләсе, кызы Эльвира, кияве Рәшид, оныклары Динә һәм Раил котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге теләкләргә шулай ук барча туганнары, кайнанасы һәм кода-кодагыйлары да бик теләп кушылалар. Минем кадерлем, яраткан хатыным турында күп төрле җырлар һәм шигырьләр дә язарга мөмкиндер. Чөнки ул дөрестән дә матур күңелле, олы йөрәкле кешеләрнең берсе. Озак еллар кибеттә сатучы булып хезмәт итә. Үзенең эшен аеруча яратып башкара. Чөнки кешеләр белән аралаша белгән хатыным һәр вакыт ачык йөз, шат, күңел белән кибеткә килгән кешене каршы алып озата. Аның ардым дип әйткәнен дә ишетмисең. Зарланырга һич кенә дә яратмый минем сөеклем. Бар шатлыкларны да, кайгыларны да ул аеруча якын итеп үз күңеле, йөрәге аша үткәрә. Шуңа да без кадерле әнкәйне, яраткан хатынымны артык борчырга тырышмыйбыз. Мәктәпне тәмамлап, кадерлем пешекче һөнәрен үзләштерә. Әйтергә кирәк, бу тармакта да ул алдынгылар рәтендә булыр иде. Чөнки аның кулыннан гөлләр коела. Уңган куллы хуҗабикә буларак ул бик тәмле тортлар, салатлар, бәлешләр сала. Һәр вакыт өебездә яратып кунаклар каршылый. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Кадерләнибез, яраткан әбекәебез. Синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянычларыбыз булдыгыз. Уныкларыгыз да сезне үлеп яратып, нык хөрмәт итеп яшиләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Туган көнең котлы булсын. Бүгенге көнең гомереңә бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың шәшкә сыман, гөрләтеп үскән инде. Тормыш иптәшең яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Хөрмәтле Наилә Даудовна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояштай көләм, син елмайганда